Бик зур рәхмәт. Чираттагы җырымны сез белергә тиеш. Декабрь аенда без Зуля Камалова белән бергә бу җырны Камал сәхнәсендә башкардык. Кызганычка каршы, бүген ул юк. Әгәр дә ул булса, без аның белән бергә бу җырны җырлар идек. Ләкин бүген мин үзем генә башкарачакмын. Алым жәл түгел сиңа. Alım
Бизур рахмет. Шираттагы җырым минем репертуарымда яңа. Ул Алмаз абый Асхадуллинның көенә һәм сүзләре дә аныкы. Шулай ук Ислам абый Саттыров үзгәртүендә халкым Yıldan yıl jihanı kügenden tünü balıkları koşar. Sin hem min kök dolu barları ihlas armanın Huday rahmetine düşer. Bir donlu atın istediğin bir gen atın miras bitmez an sürülmez. Büyük devlet senin hukukun saf gelecek bizning qo'lda yürümedi bulsa aziz halkım birleşmez tuğan dostlar yaratgan tuğan toprağım şeksiz muhabbet sana bağlı Tatarstan'ım elinde bulsun atlar azamat bulsun zatlar sana canı fida büyük halkım aşıksın mınar kalplerini beride balına Tatarstan'ım şehri bulgar kazan yeşil kızıl bayrak mendege saklı. Бик зур рәхмәт. Чираттагы җырым минем репертуарымда иң яраткан җырларымның берсе. Ул инде Совет вакытында язылган бөек композиторыбыз белән Луиза Батыр Булгари кайтуыңны сагынырмын. Без аны Искәндәр абый белән бераз үзләштереп, анарга яңа сулыш керттек. Әзерме?
сау бол инде. Десең сау бол инде. Жүрегім кинәт тоқтап қойды. Қоларында қолдан айырылды. Екі қанат күйе қайырылды. Ишеттің ме екен дауышымны? Мен күтәрмен һәр күн қауышыны. Бірге ерген сұқмақларға табанырмын. Сағынырмын, қайтуыңа сағынырмын. Салқын ғана үстін араларыны. Нендей сөзім сені яралады. Адымын арын ерек санап тұрды. Айырылдық дейді, айырылдық. Ишеттің ме екен дауышымны? Мен күтәрмен һәр күн қауышыны. Бірге ерген сұқмақларға табанырмын. Сағынырмын, қайтуыңа дауышымны? Мен күтәрмен һәр күн қауышыны. Бірге ерген сұқмақларға табанырмын. Сағынырмын, қайтуыңа сағынырмын. Бірге ерген сұқмақларға табанырмын. Сағынырмын, қайтуыңа сағынырмын. Сағынырмын, қайтуыңа Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Тагын бер тапкыр сырым инде, сез туңмадыгызмы, кәйфләрегез ничек? Әзерме мине тагын тыңларга? Шәп. Быел безнең Зөлфәт Хәкимнең юбилее узып китте.
Hem şirаттағы жырым да оның күйіне, hem сөзләренә изге жир. Рәхим итеп тыңлагыз. Пәйдә булса, күктә қара бұлт, яшен сұқса, үміт қиялыңнан. Туған яқтан, келер яқты аваз, тұманнардан арындырып мені. Туған яғым мәңгі қояш, йөрәк қыса сағынудан. Туған яқта яшел урман, күндә иртән әйтә азан. Анда әле яшиман, изгелеккә инануан. Анда җанны чистартырдай, матурлыкка соклану бар. Анда кишен дөньядан гаш, намаз укый бедрәт алар. Анда сиңа яшәү биргән, мәңгелеккә табыну бар. Изге җирләр, күз күрмәгән җипләр, сузылганнар миңа еллар буйлап. Язлар җиткәч, мине сагынудан, каеннарым юлга чыга еллар. Туган яктан хәбәр килсә, шунда карап сине җирләйт. Туган якның һәр авазы үзе үлмәс бер мөнәҗәт. Анда әле яшиман, изгелеккә инану бар. Анда җанны чистартырдай, матурлыкка соклану бар. Анда кишен дөньядан гаш, намаз укый бедрәт алар. Анда сиңа яшәү биргән, мәңгелеккә табыну Бик зур рәхмәт. Киләсе җырны сез 100% беләсез. Бөек җырчыбыз Илһам абый Шакировның репертуарыннан Идел буе каеннары. Кушылып җырлагыз. Күпме карасам да карап туймыйм Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк, чыгарды эзли Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланырга
Yaşla taba tanga taba Yaz türüne taba yılalam Güller arasından ölenlerge Üzenlerge kırıp yoğalam Eğer sizden ayrı bir ıklarga Alıp gidip olsa yollara Koyun şomağında işitirme Tuğan şiirine gülmez şırların Küpme karasan da karap tuyumim İdil buye koyunlarına Onlar jitekleşip yalana ayak Şığır düzlü idil yarına Min yaradan sizine kardeşlerde Hürmet etken gibi yaradan Şuna göre sizge bağışlanır Yürek şırlarını yanardan Yürek şırlarını yanardan Yürek şırlarını yanardan Big zor rahmet. Инде безнең вакытыбыз да якыная, бетә. Кызганычка каршы безнең хәзер соңгы җырыбыз яңгыраячак. Ләкин мин баштан үземнең яраткан музыкантларым белән таныштырып китим. Электр гитара. Ринат Ахметшин. Бас-гитара Ильнар Фатихов. Һәм без төркемдә аны человек оркестр дип йөртәбез. Алексей Макаров. Он и саксофон, и висел, курай, флейта, и клавиши. Перкуссия. Я, как вас, дядя Олег. Олег Лапшин. И барабаны Ярослав Белоглазов. И мы, конечно же, не забываем про клавиши на фортепиано. Играет Кристина Казунина. Бик зур рәхмәт музыкантларга, алар шын талант иясе. Шираттагы җырым, туктагыз. Шираттагы җырым Крым татар телендә булачак. Джамаланың репертуарыннан Эки чишмә.